Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһу субханаһу ва тағала мөхтәрәм кардәшләр, кылган гыйбарәтләребезне кабул кылып, ачык яшереп кылган гынахларыбызны кечерә күрсен. Һәм дә ки Аллаһ Тәгалә йөрәкләребезне иман белән баетып, хәерле изге гамәлләр белән яшәргә насыйп әйләсен безгә. Аллаһ Тәгаләдән генә куркып, аңа гына сыгынып, аннан гына ярдәм сорап, һәм дә ки шушы гомерләребезне динебезгә багышлап яшәргә насыйп булсын. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллаһ булыр әзрәк гаилә тормышы турында, шулай бит гаилә турында. Чөнки бу гаилә дигән әйбер, ул мөхтәрәм кардәшләр бөтенебезне борчый торган әйбер. Эшлиме микрофон? Бөтенебезне борчый торган әйбер, мөхтәрәм кардәшләр, күп кенә мөселман кешеләре мәчетләргә киләләр, шулай бит. Гаиләдә мондый проблема дип, кемдер хатыны белән килә, кемнеңдер хатыны килә, кемнеңдер ире килә. Шулай ук интернетта бик күп язулар бар. Шушы гаилә мәсьәләсе турында. Бик күп мәсьәләләр гадәттә гаилә турында. Ничек дигәндә, намаз дигән нәрсә ул аңлашыла шулай бит. Бар фарызы, ваҗибы, сөннәте, мустахабы, үтәдең, үтәмәдең. Һәм алар үзгәрми. Алар бөтенесе инде язылып беткән. Һәм намаз турында күп кенә шулай бит мәгълүматлар бар. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, кылган гыйбадәтләр белән дә шулай. Кайбер гыйбадәтләр безгә гомумән әллә нигә бер генә кирәк була. Хаҗ мәсьәләләре шулай бит. Шулай ук мәсәлән фикъһта гукубат мәсьәләләре, җаза дигән мәсьәлә, ул бөтенләй безгә хәзер кирәк түгел. Әмма гаилә мәсьәләсе көн сайын яңа туып тора шулай бит. Әле менә бер мәсьәләне генә хәл итеп бетердең, аның артыннан икенчесе туды. Ансын гына хәл итеп бетердең, тагын икәү килеп туды бер юлы шулай бит. Менә шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә гаилә турында ешрак күбрәк сөйләшеп, һәм әлбәттә инде гаиләне дөрес итеп кара төзи белергә кирәк. Чөнки гаиләдән бик күп әйбер тора. Менә күбе безнең монда булган кешеләрнең, бөтенебезнеке инде, күбебезнеке түгел. Безнең улагайганнан соң тормыштагы төрле проблемалар, комплекслар шулай бит гаиләдән килә. Кичкенә чакта гаиләдән килгән әйберләр. Кемдер әтисе, әнисе яратмаган, кемдер артык яраткан, кемдер кыйнаган, кемдер әзрәк кыйнаган шулай бит. Күбрәк кыйнарга кирәк булган. Бөтен шундый әйберләр алар гаиләдән килә. Кемдер һаманда әтисенең ризалыгын алам дип, әле дә булса шулай дип яши. Шулай бит әтисе күптән үлгән, һаманда аның исемен йөртәм дип, дәрәҗәсен төшермим дип, ул булай дип әйтер иде, булай дип әйтер иде дип шулай бит. Һаманда шулай дип яши. Шуңа күрә менә бу гаилә дигән әйбер ул гомер буе безне үлгәнче, кабергә кергәнче алып барачак. Хатын мәсьәләләре һәм башкалар. Әле бүген әнекәш миңа шалтырата. Әнекәш инде китап укып утыра, Җавамигул Калим шәрхе. Иззәтдин Фәхреддиннеке. Абый ди, менә монда ди Хәзрәти Гали кем булган ул ди. Ул инде теге диндә бик шулай бит гыйлемле кеше түгел ул. Но укыштыра инде китаплар. Хәзрәти Гали дигән кеше булганмы ул ди. Мәйтәм булган андый кешегә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кияве булган ул мәйтәм. Һәм дә аның двоюродный булган. Ярар. Менә монда язылган, аның 4 хатыны булган, 19 җариясе булган ди. Миндә кушканым 20 хатыны килеп чыга ди. Ул дөрес түгел бит инде ди. Ул инде дөрес түгел, 20 хатын алырга ярамый бит инде мөселман кешесенә ди. Мәйтәм, яган бит 20 хатыны булмаган, хатыны 4 генә булган. Җария кемнәр соң ул ди? Мәйтәм, кыллар. Хатын кыз кыллар. Алар белән якларга ярый. Юкларга ярагач хатын була бит инде ул ди. Мәйтәм, юк, ул вакытта кыллар белән якларга яраган, рөхсәт булган. Охты ди, әйтерме? Менә теге гаилә мәсьәләсе дигән әйбер шулай бит инде ул. Әле һаманда инде күптән вафат кешеләрнең шулай бит тормышларының гаиләләрен күрәбез, карыйбыз. Без бит шуннан да менә Гали радиллаһу анһуның бер генә хатыны Фатима радиллаһу анһа булган дигән шулай дип исәплибез шулай. Юк, әлбәттә. Булган хатыннар.
Фатима радиаллаху анха вафатыннан соң аның балалары да булган. Шулай бит. Балалары да булган башка хатыннардан, Гали радиаллаху анху. Булган хатыннары да икешәр, өчәр, дүртәр хатыннары да булган, шулай бит. Бу яңалык түгел. Монда менә шундый мәсьәләләр дә бар. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, менә бу гаилә дигән мәсьәләне безгә дөрес итеп карарга, дөрес итеп тезергә кирәк. Әлбәттә, монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә яхшы үрнәк. Аллаһ Тәгаләнең дә шуңа күрә Коръәни Кәримдә гаилә турында әйткән бик күп аятлары бар. Гадәттә шулай бит, ул әйтелә гомуми сүзләр белән. Бу гомуми сүзләрне тутыра Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләрен тутыра сахабалар. Сахабаларның сүзләрен тутыра табигиннар, имамнар, галимнар. Менә шуңа күрә буларның бөтенесендә бер җеп буларак без инде карарга тиешбез. Нигә качагында кеше аяттан гына укый да булай ди. Менә хадистан гына укый да булай ди. Менә бу тутырылган гыйлем бу. Шулай бит, гаилә гыйлеме дип әйтик. Ул тутырылган гыйлем. Һәрбер галим дип әйтик, һәрбер сахаба үзенең өлешен монда кертә торган булган. Мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче безгә белеп китәсе, аңлап китәсе әйбер, гаилә һәм хатын менә ир кешегә нәрсәгә кирәк? Шуны аңларга кирәк, шулай бит. Нәрсәгә кирәк ул? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваҗан литаскуну илейха. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең аятлары ди. Ул да булса, аятын, ягъни билгесе дигән сүз шулай бит инде биргән. Безгә нигъмәте дигән сүз. Аллаһ Тәгалә сезнең үзегездән сезгә хатын яратты ди. Ягъни безнең үзебездән шулай бит инде Аллаһ Тәгалә безгә хатын бирде. Хатын ул ниндидер читтән төшкән әйбер түгел. Айдан төшкән түгел, Марстан килгән түгел, шулай бит. Ул безнең үзебездән яратылган. Иң беренчесе шул. Димәк, ул синең бер өлешең. Теләсәң, теләмәсәң дә, шулай бит. Бәлки иң яхшы өлешең түгелдер, ләкин ул синең өлешең, шулай бит. Бәлки ул синең өлешең. Син аны беренче итә алмыйсың. Өлешеңгә тигән көмешең. Менә моны иң беренче булып шулай бит безгә аңларга кирәк. Һәм хатын кызга да аңларга кирәк. Ирмәк, ул үзе шушы ир кешенең өлеше. Әгәр дә ул аны танымаса, аны инкар итсә, шулай бит. Ир кирәк түгел дисә, ир кеше хатын кыз кирәк түгел дисә, демәк, без үзебезнең өлешебездән баш тартабыз. Һәм нәрсә өчен кирәк хатын? Менә монда иң мөһим сүзе литаскуну илейха. Сез аларга, алар белән тынычлык тапсын өчен. Ирләр үзләре генә, мөхтәрәм кардәшләр, бик тынычсыз яшиләр дөньяда. Машиналары булса да, акчалары булса да, менә нишләп карт миллиардерлар иләнәләр шулай бит яшь хатыннарга. Бөтен әйбере бар бит инде. Бөтен әйбере бар бит инде, шулай бит. Акчасы бар, машинасы бар, йортлары бар. Ну, проститутка чакырып ят инде, шулай бит. Нәрсәгә син әйләнергә? Нәрсәгә аларга әйләнергә? Бүген бер хатын, иртәгә икенче хатын, 19, 20, 40 җария булар, шулай бит. Чакырып ят инде. Нәрсәгә соң әйләнергә? Ул яшь кызны нәрсәгә аларга? Мөхтәрәм кардәшләр, монда тән мәсьәләсе генә түгел. Монда бар җан мәсьәләсе. Ир кешенең күңеле хатын булмаса янында, ул тыныч түгел аның күңеле. Шуңа күрә иләнмәгән кешегә никах укырга да макрух. Иләнмәгән мулла иләнмәгән икән, аңа никах укырга макрух. Аңламый ул нәрсә икән. Нәрсә сөйләгәнен белми үзенең, шулай бит. Белми ул нәрсә сөйләгәнен. Сөйләп утыра ул, тегеләй булыгыз, булай булыгыз дип. Хатынны кыйнамагыз, хатын гайбәт карагыз дип. Аңламый ул нәрсә икән. Шулай бит. Һәм әлбәттә инде иләнгән кешенең гыйбадәтенең савабы арта. Ялгыз кешенең савабы әзрәк иләнгән кешенекенә караганда, ике кияүдәге кешенекенә караганда. Гыйбадәт савабы, намаз савабы, ураза һәм башка саваплар. Мөхтәрәм кардәшләр, бөтен яктан да иләнү шулай бит ул бизи. Ир кешене булсын һәм кияүгә чыгу бизи хатын кызны. Чөнки күңелгә нәрсәдер җитми. Күңелгә һаман нәрсәдер кирәк шулай. Әле иләнгәчтән дә нәрсәдер кирәк әле күңелгә һаман. Ниме? Икенчесе кирәк, өченчесе кирәк дисең инде. Йөрисең инде хыялланып шунда төшкә керә инде ул, име? Хатынга әйтергә куркасың инде аны. Ягъни кеше күңелендә
менә шушы тынычлык җитми. Күңел тынычлыгы дип әйтик. Өйләнгәннән соң менә шушы тынычлыкны Аллаһ Тәгалә бирә, насыйп итә. Әмма бу аятны хатын-кызда укырга тиеш. Ул үзенең нәрсәгә кирәк икәнен аңларга тиеш. Ир кешегә тынычлык китерү өчен шулай бит. Аның тормышын бозар өчен түгел. Аның тормышын тагын да авырайтыр өчен түгел. Аның тормышына ниндидер мәшәкать борчу китерү өчен түгел, тынычлык китерү өчен ул аңа кияүгә чыгарга тиеш. Ягъни ул үзен нигъмәт буларак күрсәтергә тиеш, шулай бит. Бәла каза буларак түгел, тайфун буларак түгел, шулай бит. Синең иеңә кирип, бөтен тормышыңны бозучы, синең күңелеңгә кирип, текереп чыгучы. Шулшы гаиләгә тынычлык алып килергә тиеш. Мөхтәрәм кардәшләр, шунсы да гаҗәп. Бер-берсен шашып яраткан кешеләр ярты елдан соң бугазларына ябышып аерылышалар. Бер-берсен шашып яраткан кешеләр ярты ел, бер елдан соң бугазларына чәйни, теләсәң инде сүзләр әйтә аерылышалар, мөхтәрәм кардәшләр. Нишки шулай бит. Аерышкан вакытта матур гына бик сирәк кеше аерылыша. Гадәттә аерылышып әле бер-берсеннән үч ала башлыйлар. Балаларны бирмичә, берсе алимент түләмичә, алиментны теге әйберләр белән китереп биреп, распискалар белән, кагазьләр белән шул дәрәҗәгә килеп җитәләр. Ни сәбәпле? Алар үзләренең нәрсәгә гаилә кырганнарын белмәгәннәр, шулай бит. Һәм инде шушы гаиләнең нәрсәгә кирәк икәнен белмәгәннәр. Тынычлык өчен, шушы тормышта җиңеллек булсын өчен кирәк икәнен алар белмәгәннәр, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва җа'ала бәйнәкум маваддата ва рахма." Аллаһ Тәгалә ди, сезнең арагызда бирде мәхәббәт һәм бирде рәхмәт салды ди. Шуннан да, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә бөтенесен уйлады. Адәм баласы логика, акыл белән иләнми. Аллаһ Тәгалә шушы аңа салган мәхәббәт ярату белән иләнә. Аның күңеленә хуш килә кемдер. Шулай бит. Кемдер күңеленә хуш килә аның. Һәм шуның белән ул иләнә яки кияүгә чыга. Шуңа күрә кай вакытта ул кимчелекләрне дә күрми, башка әйберләрне дә күрми. Менә бу ярату иләнер өчен кирәк. Иләнгән вакытта иләнер өчен ярату кирәк. Чөнки ярату булмаса, белмим, күп кеше иләнмәс иде бәлки. Хәзерге заманда бигрәк тә шулай бит. Ир кешегә хатын нәрсәгә бер караганда? Хәзерге заман ир кешесенә. Кир машинасы бар, мультиварка бар. Шулай бит инде. Посудомоечный машина бар. Һәм башкасы бөтен нәрсә инде тормыш киләнгән, шул бер генә проблема кала инде, шулай бит. Ансында Аллаһ Тәгалә ярдәм итә хәл итәргә. Яклаганда. Нәрсәгә кирәк ир кешегә хатын-кыз? Әгәр ярату булмаса, ул бәлки иләнмәс тә иде. Һәм күп кенә ирләр шулай йөриләр дә шуңа күрә. Рәхәтләнеп йөриләр, шулай. Нәрсәгә миңа әйләнергә диләр. Менә шушы яратуны бирә. Баш аягы белән кеше югала, иләнә. Ләкин иләнгәннән соң, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһның рәхмәте булырга тиеш. Рәхмәт, милость. Чөнки рәхмәт булмаса, бер елдан соң менә шушылай сугышып аерылышалар. Аллаһның рәхмәте булмаса арада. Аллаһның рәхмәте, ул, мөхтәрәм кардәшләр, бер-береңгә менә шушы Аллаһның рәхмәте белән карау. Бер-береңгә рәхмәт аркылы карау. Инде бәлки син теге ул хатыныңны хәзер элеккечә яратмыйсыңдадыр. Бәлки ул хатының элеккеге кебек матур да түгелдер. Шул сәптән ирең дә шулай бит инде. Әмма рәхмәт дигән төшенчә булырга тиеш. Ул булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, мәхәббәт белән яшәп булмый. Килә дә китә торган әйбер ул. Шулай. Менә шуңа күрә дә Аллаһның рәхмәте дигән төшенчә бар. Аллаһ Тәгаләне мөнәсәбәтләргә араларга салган, һәм шуңа күрә аны, мөхтәрәм кардәшләрнән мәхрүм булмаска кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бу әйберләрдә инна фи залика лааятин лиқаум ятафаккарун. Уйлаган кешегә дә шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, билгеләр бар ди, уйлаган кешегә дә. Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, хунна либасул лакум ва антум либасул лахунна. Алар, ягъни хатын-кызлар сезгә кием, ә сез аларга кием ди. Либас, ягъни кием булып тора, шулай бит истән. Менә бу кием дигән нәрсә, мөхтәрәм кардәшләр, беренчедән ул кием нәрсәгә кирәк? Кием кирәк безне җылытыр өчен. Шулай бит. Төрле агрессив тышкы мөхиттән саклар өчен. Һәм, мөхтәрәм кардәшләр, янмас өчен дә кирәк кояш нурларында кием. Һәм әлбәттә безнең гәүрәтебезне каплар өчен. Хатын һәм ир
алар бер-берсенең гаурәтен каплыйлар, кимчелекләрен каплыйлар. Гаиләдә кеше төрлечә була, шулай бит. Гаиләдә инде ул яхшы да яман да булырга мөмкин. Кеше алдында әллә нинди матур булып күренгән кеше, гаиләдә әллә нинди кеше булырга мөмкин, шулай бит. Аны шулай хатын яки ире тулылап тора, каплап тора. Алар бер-берсенә кием булып торалар. Менә шушыны онытмаска кирәк. Һәм бер-береңне ашырга ярамый. Бер-береңне ашырга ярамый, чишендерергә ярамый. Хатының синең турында чыгып сөйләсә, яки ир кеше хатыны турында чыгып сөйләсә, бу мөхтәрәм кардәшләр, димәк, киемне салган дигән сүз. Киемне салдың икән, үзең шәрә каласың. Үзең ямсыз булып күренәсең. Менә шуның өчен дә гаиләдәге мөнәсәбәтләрне кешегә чыгармыйлар, кешегә күрсәтмиләр, мөхтәрәм кардәшләр. Ул сине каплап торучы, сине яшерүче, һәм хатын булмаса, ир булмаса, ялгыз гына булганда шулай ук син шәрә. Шулай ук синең кимчелекләрең күренә башлый. Син үзеңнең камил түгел икәнеңне кешеләргә күрсәтә башлыйсың. Мөхтәрәм кардәшләр, инде белгәнебезчә шулай бит, һәрбер нәрсәдә дә кирәк тақвалык. Һәрбер нәрсәдә кирәк тақвалык, гаилә тормышында да шулай. Менә күп кенә кешеләр гаилә тормышында тақвалыкны оныталар. Алар гаилә тормышында карар кабул итә башлыйлар тақвалык белән түгел, амбициялар белән, тәкәбберлек белән. Кайбер ирләр сәбәпсез хатыннарын айыралар. Кайбер ирләр инде аны күрә алмаган хатынны да җибәрә алмыйлар. Булар икесе дә ирлек түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу икесе дә буларның ирлек түгел. Берәү әйтә, хатынны ди, аны ди, мин аңа талак бирмим ди. Инде хатыны чыгып киткән. Әти-әнисе белән тора. Бу ирне күрә алмый хәзер. Инде 1 елдан артык инде хәзер алар очрашмыйлар да, күрешмиләр дә. Теге хатын әйтә, аерылып ди, яңадан тормыш корасым килә ди. Аның белән бергә булмыйм ди, нәрсә генә әйтсәгез дә ди. Ир кеше аны җибәрми. Слабак. Бу тақвалык түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Бу тақвалык түгел бу. Бу азаплау, бу үзеңне дә, аны да. Син аның 1 ел гомерен урладың. 1 ел гомерен син аның урладың. Ул аны кире кайтара алмый. 1 ел эчендә ул бер бала таба аладыр. Ул сине күрә алмый. Син әзрәк объектив карарга кирәк, шулай. Я киресенчә, бер сәбәп юк, хатынын айыра да җибәрә. Куа да чыгара, икенчене тапкан, икенчене күргән, нәрсәдер башына килгән, шулай бит. Бу да слабак. Тақвалык белән эш итмиләр, мөхтәрәм кардәшләр, гаилә тормышында. Ир кеше дә, хатын кызда. Хатын кызда иренә караганда тақвалык белән карамый. Сыерга караган кебек карый, шулай бит. Савырга да савырга, сыер бирмәсә, кысыр калса суерга, шулай бит. Ул да карый шулай гына. Һәрберсе үзенә нәрсәдер тели, таләп итә. Берсенең дә бирәсе килми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, мөхтәрәм кардәшләр, ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر وما يتق الله يجعل له مخرجا. Аллаһ Тәгалә сезгә ди, вагаз итеп китерә ди. Кемдә кем Аллаһ Тәгалә иман китергән, ахират тормышына ышанган ди. Һәм кем тақва булган, Аллаһ Тәгалә аңа чыгу юлын бирә ди. Тақва булсалар ди. Тақва булсалар чыгу юлын бирә. Тақва кеше булса, мөхтәрәм кардәшләр, гаилә мөнәсәбәтләрен дә саклап калырга була. Тақвалык булса. Тақвалык булмаса, юк. Монда кешелек сыйфаты белән син бер-берең белән араны изеп бетерәсең. Кеше эгоист, ул һаман үзе турында уйлый. Тақвалык белән генә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы мөнәсәбәтләргә, матур мөнәсәбәткә килергә була. Шуның өчен дә гаилә тормышында да, мөхтәрәм кардәшләр, ул тақвалык һәм гаилә тақвалыкның иң күренгән урыны намаз түгел. Ураза түгел. Аларга карыйсың, тышкы яктан ураза ул, намаз ул. Шулай укыла ул, син ничек кенә укысаң да. Тақвалык гаиләдә күренә. Игә кайткач күренә. Тақвалыгың синең. Ничек килисең син өйдә? Ничек сөйләшәсең? Ничек ашыйсың? Ничек йоклыйсың?
хатыныңа, иренгә нинди мөнәсәбәттәсең, менә шунда тақвалык күренә. Кайдасына карарга кирәк. Гомумән алганда, мин болай гына эшлим, кешенең яхшымы, яманмы икәнен беләсем килсә, аның баласы белән сөйләшәм. Аның баласы белән сөйләшәм мин. Нишләп? Чөнки кеше гаиләдә ул икейгезле түгел. Ул менә ничек бар шулай. Аның ничек бар шунда икәнен кем күрә? Баласы күрә. Һәм баласы аны кабатлый әти-әнисен. Һәм баласы кабатлый. Шуңа күрә бала сүгенә икән. Димәк, әти-әнисе сүгенә. Бетте. Ул монда нинди генә булып йөрсә дә, шулай бит, матур сакаллар үстереп, субханалла, машалла, астагфирулла, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиғун, авызыннан сүз төшми, шулай бит. Иендә баласы сүгенсә, димәк, ул аны каян ишеткән? Алардан ишеткән, шулай бит. Кемдер әйтә, телевизордан ишеткән, ну каратма телевизор, ансыра синең кулда бит аны. Ансыра синең кулда. Менә шуңа күрә гаиләдә кеше нинди булса, аның тақвалыгы шуннан күренә. Балалардан күренә, шулай бит. Кайчагында мин ашка киләм дә, балалар белән сөйләшәм дә, хәзрәт, балалар ярата икән дип уйлый инде кеше. Мин балалар белән сөйләшеп утырам да, машина кыз нинди, сыйфыгыз кая дип, шулай бит. Күп мәсәлә касырап була икән булардан да, биме? Уйнап кына әйтәм инде. Уйнап кына әйтәм, шуңа күрмәгез тагын. Томда бик серьезный күзләр белән карый башладылар. Менә мөхтәрәм кардәшләр, кешенең баласы аркылы шулай бит аның инде күренә гаиләдән инде булганы. Шуңа күрә дә тақвалык урыны ул, мөхтәрәм кардәшләр, шушы гаилә. Һәм әлбәттә инде ир кеше әлбәттә хатыны белән яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, сез ди хайван түгел, үгез түгел ди. Хәтта менә беренче төндә дә үгез кебек, хайван кебек ташланмагыз хатыныгызга ди. Шулай бит. Ул элек шулай булган инде, ул элек иләнешкән вакытта беренче зифаф кичә, беренче тапкыр хатын кызны күрә, шулай бит. Бәлки ул ташлангандыр да өстенә, шулай бит. Хәзер инде зифаф кичәнә кадәр уже хатын кызны күрәләр инде. Шулай бит, ир кешене күрәләр. Андый проблема юктыр хәзер. Әмма мөселман кешесе буларак, син шулай бит, зифаф кичә синең беренче кичәң ул. Һәм син ди хатын кызга ихтибарлы бул ди. Шулай бит. Сөйләшеп ал, сөйләшәсе килсә, шулай бит, хатын кыз сөйләшергә ярата бит инде ул. Әгәр утырып аланың белән тыңлап аланы, шулай бит, әзрәк нәрсәдер сөйлисе килә бит инде. Мәгънәсез сөйли инде ул, конечно, тыңлап ал син аны. Шулай бит, дигән, ярар дигән, ухты дип җибәр инде, шулай бит. Сөйләгәндә аның күңеле була. Ягъни аның күңеле сиңа карата йомшый. Ләкин шул ук вакытта син аңа ихтибарлы булган кебек, хатын кыз да сиңа күндәм булырга тиеш. Хатын кызның иргә буйсынуы, ул, мөхтәрәм кардәшләр, не обсуждается. Ул бәхәскә керә торган әйбер түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шулай бит. Әгәр дә берәр инде хатын кыз үлеп китсә, һәм ире аннан разый булса ди, ул хатын кыз җәннәткә керер ди. Әгәр дә кешегә баш ияргә яраса, сәҗдә кылырга яраса, мин хатын кызларга, ирләренә сәҗдә кылырга әмер итәр идем ди. Чөнки ирнең хакы бик зур хатын кыз өстендә ди. Ирнең хакы бик зур ди. Әлбәттә, тақва хатын кыз булса, ул моны аңлый, белә. Әмма тақва булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, авыр моны аңлатырга. Менә шуңа күрә ике яктан да, мөхтәрәм кардәшләр, тақвалык белән Аллаһ ризалыгы өчен мөгамәлә кирәк. Һәм гаиләләр, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде шул вакытта бәлки тигез, тыныч булыр, шулай бит. Гаиләдә тыныч булса, күңелдә тыныч була. Күңелдә тыныч була, юлларда тыныч була, эшләрдә тыныч була. Ул бит төн әйбер менә шул гаиләдән килә торган әйберләр. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китәрбез. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о семейной жизни, о семье. Да. Мы, конечно, за 15 минут, за 20 минут там по-татарски, за 15 минут по-русски всю, конечно, тему не охватим. Но важность семейных отношений мы не можем не учитывать. Тем более в наше время. Потому что когда вот дают список на Рамазан одиноких женщин, там 40, 50 там имен,
одиноких женщин, которые от них растят детей. Откуда они вообще? Откуда этот список? Где их мужья? Ну, понятно, у кого-то там, может быть, в местах не столь отдаленных. Есть такие моменты. Но очень много разведенных, которые развелись сами, или мужья развели там, и так далее. Бывают такие мужья, которые даже там говорят там: о, ты уже там троих родила, там это много, ты уже не та, уже некрасивая и так далее, и разводят. С таким намерением. Есть такие мужья, среди мусульман даже есть. Это не надо. Мусульмане не идеальные, не надо, то есть, идеализировать. Поэтому это превращается в какую-то бич уже, какую-то болезнь. Разводы и так далее. Проблемы семейные, они вот столько есть, столько и идут. А сколько вот человечества есть, столько проблем есть, наверное. Но иногда эти проблемы допускаются самими мусульманами, которые вот вступили в мусульманскую жизнь, как в исламскую, и не знают, как себя вести в семье. И поэтому эти темы надо смотреть, рассуждать, обсуждать. Иногда мусульмане, например, мужчины не различают между жестокостью и жесткостью. Не различают. Иногда, например, совсем слова не выбирают, когда с женами общаются. Есть мужчины и мусульмане, которые просто обзывают своих жен, называя их какими-то нехорошими именами. Есть такие. Они говорят, надо вот так вот. Просто без причины можно так делать. Есть мужчины, которые вообще не выходят из-под ногтя женщины. Я уж не говорю там из-под каблука, из-под ногтя не выходят. Без ее разрешения ничего не могут делать, даже в мечеть ходить на лекцию. Да? Обязательно надо доложить, отпроситься, заявление за 3 дня в 3 экземплярах. Да. Есть такие проблемы, очень много таких проблем, дорогие друзья. Это все уже они на привязи. На них смотреть жалко, пристрелить только надо их уже. Потому что это уже не мужчина. Осталось только подобие мужчины. Это из-за того, что вот семьи неправильно создаются, неправильно отношения выстраиваются. И так, то есть крайность в любом случае. Очень редко приходится видеть семью, действительно, которые вот правильно живут, счастливы друг с другом. Очень редко. И очень много вопросов по этой теме возникают. Соответственно, из-за этого дети неправильно воспитываются. А эти дети же станут взрослыми. И это будет отражаться на их жизни, неправильное воспитание. На их характере, на их страхах, на их надеждах каких-то. Поэтому очень важно, чтобы именно в семье было все хорошо. Иногда, да, может быть, на работе не все хорошо. Иногда. Но в семье должно быть хорошо. Должна быть такая комфортная обстановка, потому что ты создал семью, чтобы отдохнуть, чтобы найти спокойствие. Я уже неоднократно приводил эту историю, да, как Аллах Тааля создал из ребра Адама нашу маму Еву, Хауа. И когда он проснулся, он спросил: ты кто? Я твоя жена. И он спросил: зачем ты нужна? Да? Она сказала: я нужна, чтобы принести тебе покой. Вот что она сказала. Я, говорит, нужна, чтобы принести тебе покой. Адам, алейхиссалям, жил в раю. Все было. А спокойствия не было. Все было. В раю. Что еще тебе надо, правильно? Работать не надо, еда навалом. Все есть. А покоя не было. И вот Аллах Тааля создал жену для Адама, алейхиссалям, чтобы он обрел покой. Поэтому женщины, дорогие друзья, дают нам покой, если это правильная жена. Если неправильная, уже да. Это уже... Да, о, вот человек вот это понимает. Да, вот, вы понимаете, наболевший, я же говорю наболевший, да. Я же вот... Дорогие друзья, очень важно, чтобы мы правильно относились к своим женам. Аллах Тааля нам велит, приказывает, бисмиллахи рахмани рахим, «Ва'аширухунна биль магруф», и относитесь к ним хорошо. А хорошо относиться это как? Относиться к ним, как ты любишь, чтобы к тебе относились. Правильно? Хорошо относиться это именно так. Как ты любишь, чтобы к тебе относились. Ты хочешь, чтобы тебя понимали? Хочешь.
Хочешь, чтобы тебе красивые слова говорили? Хочешь. Вообще, женщина, она доверчива, и она любит именно поболтать, красивые слова послушать. Поэтому будь добр, скажи красивые слова, да? Не жалей, это страшного в этом ничего нет. Если ты ей скажешь, что она самая красивая, ничего страшного нет. Что она самая любимая, да, из всех твоих жен. Ничего страшного в этом нет. Первые 3 секунды, пока до нее не дойдет, да? Скажи, что ты ее любишь. Скажи, что она хорошо готовит. Ничего в этом нет плохого. Не жалей ты этих своих слов. Скажи спасибо, если она что-то сделает. Ей будет приятно. И она сама будет меняться в лучшую сторону. Она видит, как ты вот благодарен ей и так далее. Даже Умар, рады Аллаху анху, позволял своей жене иногда кричать на него, правильно? Знаем историю. Что он по этому поводу говорил? Они, говорит, сидят дома, стирают, моют, да, одинаковый быт, да, детей смотрят, говорит. Поэтому, говорит, если она хочет выпустить пар, говорит, я просто стою и молчу, да. Не надо при каждом случае доказывать, что ты мужик, да. Она только пикнет, ты уже раз прилетела к ней. Это не обязательно каждый раз это. Это не обязательно. Иногда, да, они могут что-то сказать. И у женщин, кстати, они как рыбы, и они сегодня скажут, завтра забудут. Не надо придавать этому сильное значение. Не надо быть впечатлительным. Утром она скажет тебе что-нибудь, да, а вечером как ни в чем не бывало, ходит, все нормально. И поэтому ты тоже особо трагедию не устраивай. Не сажай ее там. Так, утром у нас вот был такой разговор. Ты что имела в виду? Она уже забыла об этом. Это она как рыба. Память у нее такая. Она эмоциональная, правильно? Поэтому относись, говорит, к ней хорошо. Хорошо относись, будь мужчиной. То есть, чтобы у тебя душа была широкой. Но, естественно, должно быть справедливо все. Ни в коем случае не надо допускать, чтобы жена тебя била. Ни в коем случае. Чтобы оскорбляла какими-то словами плохими, да? Чтобы о тебе чужим людям болтала. Это не надо допускать. Это другое, совсем другое. Но если она захочет там что-то сказать, там, проворчать немножко, да, я стираю, я там детьми смотрю, там, мы с тобой никуда не ходим, пускай говорит. Пускай выпустит пар немножко. Да. Можешь поспать с открытыми глазами. Ну, от этого ей станет легче, дорогие друзья. И даже Аллах Та'аля говорит, продолжение этого аята, «Фаин карихтумухунна фагаса ан такраху шай'ан, ва ядж'алю Аллаху фихи хайран кафира». Возможно, говорит, даже если вы их не любите, но в том, что вы не любите, для вас есть большое благо. Мы сами же не знаем, что для нас благо. Иногда в том, что ты не любишь, есть большое благо. Потому что иногда полезные вещи, они наоборот нелюбимые. Вот сидеть в мечети и слушать вот этот вагаз на полу, жестком, это неприятно. Да? Если бы это была синагога, тут уже давно бы поставили мягкие кресла, да? Индивидуальные ящики рядом с креслом у каждого человека, да? И билеты продавали бы еще. Это удобно было бы, хорошо. То есть неудобно сидеть, жарко. Лекарства тоже горькие. Но когда ты их принимаешь, это польза. Это польза. Всегда, иногда даже очень часто через боль или через нелюбимое что-то к себе приходит благо. Когда ты женой со своей живешь, своей плохой женой, так скажем, да, всю жизнь. Я знаю случаи, когда люди жили 25-30 лет, а потом как-то у них все хорошо становилось. Всю жизнь собачились, ругались, дрались, а потом смотришь душа в душу. Нормализовалось все. Да, устаканилось. Кстати, у женщин бывает так, что у них с возрастом мозги появляются. Да, такое. Поэтому иногда остается только потерпеть немножко, да, лет 40. И все нормализуется. Одному человеку сказали, да, он пришел к ведуньи, так скажем, да. Он говорит, что, говорит, у меня там? Что там видите, говорит, у меня? Ну, первые 40 лет, говорит, ты будешь бедным. А потом, говорит, потом к этому привыкнешь. Да. Здесь то же самое. Первые 40 лет, может быть, будет тяжело. Я серьезно говорю, иногда вот в маджлисах женщины говорят очень умные вещи, но уже в возрасте, правда. Я говорю, как же так, говорю, вот так. Вот, а сами признаются. Иногда, говорит, к нам вот поздно, говорит, мы осознаем.
Это тоже благо в этом, потому что вот хорошая жизнь, без драк, без ссор, без склок, она в основном нужна под старость, когда тебе уже не надо вот все эти проблемы. В молодости ты можешь себе перетряску устраивать иногда, да? Можешь там где-то на ночь не возвращаться, там в машине ночевать, мечети иртикаф делать там. Ну, для имама иртикаф, а для тебя отдых от жены. Поэтому молодость это прокатит. Но под старость уже такие вещи не пойдут. Поэтому вот таким образом ты себе находишь счастье. Иногда жена, например, бывает так, что очень такая шустрая. Очень шустрая. Тебе не нравится, что она везде лезет. А если обратить внимание, вся твоя жизнь благодаря ей идет. Она все устраивает, да, Мишар Хазадаярими. Она все устраивает. Детей в садик устроила, школу устроила, тебе работу нашла через знакомых, да, через родственников. В дом все купила, мебель привезла, все заказала. Ты просто приходишь. Тебе не нравится, что она такая шустрая, но у тебя жизнь идет. Правильно? Бывает так, что жена некрасивая, это вообще рахат, когда жена некрасивая. Ревновать не надо, да? Все. Никто на нее не смотрит, даже ты. Вообще, да, вообще рахат-то. Поэтому тоже ты освобождаешься от этой проблемы. Это тоже беда. Вот если бы у меня была очень красивая жена, например, я разве спокойно мог бы намаз читать? Нет, конечно, я бы думал, кто она, с кем она, кто на нее смотрит, да? Это я серьезно говорю. Есть такие ребята. Есть ребята, которые домой едут, там звонят, там, ты где? На работе. А кто с тобой рядом стоит? Ну, вот такие. То есть они вообще уже с ума сходят. Поэтому тоже в этом свое благо. Мусульманин везде старается найти благо, дорогие друзья. И посланник, саллаллаху поэтому и говорил, лучший из вас тот, кто лучший по отношению к своей семье, а я, говорит, лучший по отношению к своей семье. Лучший человек, лучший мужчина – это тот, кто хорош для своей семьи. Вот это идеальный мужчина. Он может быть на работе какой-нибудь хороший, да, с друзьями хороший, в мечети хороший, а в семье не очень. Надо вот именно семейную часть развивать. Также, дорогие друзья, посланник Аллаха, саллаллаху говорил, что мне, говорит, был показан ад. И в аду, говорит, большинство людей женщины. И сахабы спросили у Расуля Аллах, они были, говорит, кафирами, то есть неверующими. Раул салям сказал, нет, говорит, они Аллаха верили, но они были неблагодарны своему мужу и не были неблагодарны за хорошее отношение к себе. За это, говорит, они попали в ад. Это тоже есть, дорогие друзья. Раул салям говорит, психологию он знает четко. Иногда, говорит, ты женщине, говорит, делаешь какое-то постоянно, говорит, какие-то хорошие вещи. И один раз, говорит, можешь что-то не сделать. И она тебе скажет, ты никогда ничего хорошего мне не сделал. Она так скажет. Это вот хадис, продолжение этого хадиса. Поэтому, дорогие друзья, это вот хадис как раз, конечно, женщинам. Чтобы они себя воспитывали. Чтобы они тоже старались быть благодарными своему мужу. Если муж что-то сделает, да, что-то там, надо спасибо говорить, естественно. Надо быть благодарной за то, что он хорошие отношения к тебе показывает. Ведь, по сути, то, что он не зверь и не бьет тебя, это уже хорошо. Это уже надо говорить за это спасибо, потому что есть людей, там, мужья, да, житья не дают. Живут, бедолаги, мучаются, хотя бы за это. У меня у самого так было. Я женился, у меня жена была замужем до этого. У меня самого второй брак, я честно об этом говорю, сам через это прошел. И как-то жена что-то там начала мне говорить, я просто задал вопрос. Я говорю, тебе с первым мужем было хорошо? Он говорит, нет. Я чуть-чуть лучше, ты, говорит, намного лучше. Альхамдулилля деген де яшамайды. Шла, скажи спасибо и живи спокойно. Все, больше вопросов не возникало по этому поводу. Иногда они забывают плохую жизнь. Поэтому очень важно, чтобы женщины еще общались между собой. Общались между собой. Чтобы они когда общаются, они сравнивают мужей. Когда одна рассказывает, у меня муж такой там, денег не дает, там туда-сюда, они сравнивают.
Он говорит, а у меня еще лучше, говорит. У меня лучше, это хорошо. Понимаете? Надо, чтобы женщины тоже общались между собой. Но не дай бог, если у одной из женщин там муж-подкаблучник, все, тебе конец. Да? Все будут приходить домой, вот оказывается, там муж стирает, моет туда-сюда, да? И все, тебе конец тогда. Но в любом случае они сравнивают, дорогие друзья. Поэтому они должны тоже между собой немножко общаться. Также, дорогие друзья, естественно, надо делать дуа, просить его Аллаха Тааля. Потому что Аллах Тааля дает и хорошую жену, и хорошего мужа. Поэтому все праведники делали дуа. Бисмиллахи рахмани рахим. Валладина якулуна раббана хаблана мин азваджина ва зурриятина куррата ахюнин вадж'альна мил муттакина имама. Они просили: о Аллах, дай нам из наших жен, из наших детей усладу глаз и сделай нас имамами для праведных. То есть они просили для себя именно таких жен, которые бы, или детей, которые бы были для них услады глаз, отрадой очей, чтобы они отдыхали с ними. Нет здесь какое-то качества какого-то определенного. Вот такая жена нужна. А нужно, чтобы она была отрадой глаз. Она может быть разной, и внешне, и внутренне, но отрадой для твоих глаз. Потому что иногда ты сам не знаешь, чего ты хочешь. Хочешь длинную, а оказывается, длинная неудобно, уже машину надо больше покупать. Не вылезает. Поэтому надо разные, то есть сам не знаешь, чего себя хочешь. Поэтому проси, чтобы они были, дети и жены, услады для твоих глаз. Также Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил: поистине, говорит, над женами у вас есть права, и у жен над вами есть права. Какие права есть у нас над женами? Первое, говорит Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, чтобы они не сажали никого на свои постели, кроме вас. То есть, чтобы они хранили чистоту свою. Вот как красиво сказано, да? Там не сказано, чтобы они там с кем-то не спали. Не сажали на свою постель кого-то другого. Это не значит, что там на вашу постель никто не может сесть. Это значит, чтобы ваша жена была только для вас. Ваша жена, чтобы была только для вас. Красота, ее честь. И, конечно, в интимном плане. Иногда вот даже я один раз даже написал такое. На никах приходят женщины. Сейчас платья для никаха очень странные. Они вроде закрыты, но они открыты. Да? Шея открытая. Груди сейчас уже открываются все больше и больше. Это хорошо, конечно, для нас. Для мужчин. Смотреть есть на что, да? Никах интересно читать. Вагас долго рассказываешь. Но это несправедливо по отношению к жениху. Там ей на голову такой тюрбан вяжут. На голову. Это осиное гнездо. Да? Такой красоты, такого размера. Уши открыты, драгоценности видны, шея открыта. От этого тюрбана толку нет. Абсолютно. Никакого толка нет. Красота женщины открыта. Она уже во время никаха открыта для чужих мужчин. Это как понять? Поэтому женщина должна быть только для своего мужа. Она должна понимать, она только для мужа, все. И для глаз, и чтоб не трогали, и все. Она должна беречь себя для мужа. Вот это говорит Пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Также Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: и она не должна пускать никого домой, кроме вашего разрешения. Никого домой не пускает. Она одна дома, все. Дверь закрыл, даже вашему брату. Пускай, вы будете ругать ее, но она не пускает. Ваш брат пришел из деревни, стоит у двери целый день, ждет вас, пока вы с работы вернетесь, но не пускает. Но не пускает. Потому что вы будете ругать ее. Зачем не пустила, да, целый день стоял там и так далее. Но если пустите, шайтан вам скажет: полдня они были там вдвоем. Что они там делали? Мало ли что, да? Может, говорили, может, не говорили. Вот поэтому она, говорит, не должна пускать никого. И также, говорит, они не должны совершать открытые и закрытые всякие нечистоты. Это и грех какой-то, да, и так далее. То есть они должны делать фиск.
фахш, какую-то скверну, какой-то грех. Они должны, то есть, беречься от этого. Если, говорит, они это сделали, тогда, говорит, вы тоже к ним хорошо относитесь, говорит. Если, говорит, они так сделали. Но если Аллах Тааля, говорит, вам разрешает их наказывать, если они так не делают. Каким образом? Закрыть их дома. Вот Пророк ﷺ показывает, как нужно наказывать жену, да? Закрыть их дома. Урезать им финансы. То есть какие-то ограничения ввести. Ну и не спать с ними. Это следующий этап, да? Это тебе же вредит, поэтому это не сразу же. Ну и, соответственно, бить их. Если они уже совсем не слушаются, вот совсем уже отбились от рук, бить их, но так, чтобы не причинить им вреда. Не так, чтобы потом там побои снимали, по полгода она лечилась там, да, с корсетом ходила, с аппаратом Елизарова и так далее. Нет, не так. Надо, чтобы не вредить. Но если говорить, они подчинились уже, все, они хорошо относятся, то вы должны их, в первую очередь, одевать их по обычаю. То есть, как люди одеваются, так и одевать. Не в лохмотье, а как люди одеваются. Нормальные, средние. То есть, здесь понятие людей тоже может быть разные, да? Как средние, то есть, люди одеваются, так ты должен их одевать. И, естественно, кормить их. Кормить тоже как полагается. Не раз в неделю, да, кидать в угол там что-то, иди грызи, да? А, естественно, надо нормально, как все питаются. Хорошую еду, полезную, здоровую, питательную и так далее. Вот это, говорит, вы должны соблюдать. То есть обеспечивать их. И Пророк ﷺ говорит, поистине, говорит, ваши жены, говорит, это ваши пленницы. Они, говорит, пленники. Они ничего не могут делать без вас. Они, когда замуж выходят, поэтому даже русское слово «выходить замуж», находиться замужем, все. Впереди они не могут находиться. Замужем, все. Замуж выходят, они пленницы, говорит. Вы не забывайте, говорит. То есть, если вся их жизнь зависит от тебя, ты можешь сделать их счастливыми, можешь сделать их несчастными. Поэтому, когда я вижу девочек маленьких, у меня только одно дуа к ним. Бәхетлігіне болсындар. Пусть Аллах даст им счастье. Пусть Аллах даст им хороших мужей. Потому что от мужа у жены все зависит в жизни. Вся ее жизнь от этого зависит. Удача, неудача, счастье, несчастье и так далее. Поэтому очень важно для них удачно, хорошо, правильно выйти замуж. Пророк ﷺ говорит, они, говорит, ничего для себя не имеют. Вы, говорит, их взяли как залог, как аманат Аллаха. Вы, говорит, разрешили себе их чрево, то есть вы с ними спите. Вы себе это разрешили словом Аллаха, то есть никах почитали. Это для вас было харам, но вам это было разрешено. Поэтому, говорит, бойтесь Аллаха по отношению к своим женам и хорошо к ним относитесь. Вот это, дорогие друзья, наставление от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Действительно, мы не должны делать так, чтобы они, женщины, были унижены в семье. Они должны процветать именно в семье как раз. Они должны быть королевами в семье. Королевы именно по отношению, конечно, а не по факту, да? Там не приказы, чтобы отдавала, а чувствовала, как к ней относятся, как к королеве. И она, и мужчина должны понимать свои права и обязанности. Еще одно почитаю, дорогие друзья. Что делать, чтобы жена тебя слушалась? Просто надо давать ей деньги. Больше ничего не надо. Просто надо давать ей деньги. Почему? Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Ар-риджалю кавамуна аля ан-ниса бима фаддалаху ба'дахум аля ба'д ва бима анфаку мин амвалихим». Мужчины, говорят, главнее женщин, потому что Аллах их сделал так, и потому что, говорят, мужчины дают деньги, тратят деньги на своих жен. Если вы не даете своим женам денег,
будьте уверены, она перестанет вам подчиняться. Перестанет слушаться. Если она от ваших рук не получает денег, как только вы дали деньги ей, вы ей овладели. Она ваша. Это ваш инструмент. Слушается, даете, не слушается, забираете. Все. Инструмент. Если она сама работает, зарабатывает больше вас, вы уже все. Ваша власть пропала в доме. Ваша власть пропала. Дай Аллах, чтобы она была богобоязненной и подчинялась вам по богобоязненности. Больше у нее причин нет уже подчиняться. Вот поэтому, дорогие друзья, это тоже нельзя забывать. И один ученый всегда говорил, если, говорит, женщина чем-то недовольна, значит, ей чего-то не хватает. Из двух вещей. Либо денег не хватает, либо постели не хватает. Поэтому, если деньги даете, она все еще недовольна, понимаете, да? Что надо делать? Орешки надо кушать, сметану, качаться, дрова колоть, тяжелые поднимать. Почему? Почему тяжело надо поднимать? Физически почему надо заниматься? Чтобы тестостерон вырабатывался. Тогда все будет хорошо, иншаллах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.